Müslim rayonunda кошчылык белән шөгыльләнүчеләр күп. 32 фермер шушы юнәлештә эшли. Россия тәмнәре конкурсында җиңү яулаган Ирек Хамадишин белән Раиф Мортазин 12 меңнән артык каз үстергән. Шуларның 1700-е сугым цехына озатылачак. Портларын суябыз. Монда 1700 каз бар хәзерге көндә. Буларны суячакбыз. 20 октябрьләрдә суеп карарбыз дип торабыз инде. Фермер хуҗалыгында кош гриппыннан саклану максатында дисбарьер эшләнгән. Эшмәкәр санитар пунктта ясарга җыена. Дисбарьерларны ныгытып ясап куйдык инде, чтобы чит кешеләрне кертмәскә тырышабыз, чит транспортны кертмәскә тырышабыз безнең территорияга. Чит теге киек казлар якын килмәсен өчен куркытырга тырышабыз. Бернинди чит машина керергә тиеш түгел, чит кешеләр керергә тиеш түгел, спецодеждалар куллана. Шушы таләпләрне үтәргә кирәк. Кашкортларны закрытый помещениеларда асрарга. Икенчедән, ашатканда термическая обработка үткәргә тиешләр продукциягә. Бойында 70 градуска җиткереп, 4-5 минут эчендә пешереп алырга. Личный подсобный хозяйство кемнәр асрый, аларга инде сырыбыз маларын, тавыкларын кертеп асрасыннар абзарларда. Үзләренә кереп, дезинфекция ясап, әгәр дә инде үскән булсалар, уже товарны биткә килгән дип әйтәбез. Сойганы хәерлерәк була. Кош гриппын йорт кошларына күчмә кошлар ертергә мөмкин. Шуңа йорт кошларын сулыклар янына җибәрбен, гомумән ябылуда тоту отышлы. Белгечләр теләсә кемнән азык сатып алмаска киңәш итә. Азык калдыкларында җыештырып бару кирәк. Симптоматика шундарак була инде. Бердән аларда ринитлар ябыша, күзләре шешеп китә, кикрекләре каралып шешә. 1-4 көндә үлә башлыйлар. Ondan башка инде башларын запрокидывать итәләр. Походкалары начарлана. Нашонда признакларны күрсәләр инде хуҗалары. Алар тиешендә мөрәҗәгать итәргә безнең ветеринар службаларга. Кеше югары патагын грипп белән чирләми. Әмма ләкин кеше человеческий фактор йоктыручы. Узган елның көзендә районда кош гриппы ачыкланган иде. Дусай фермерларның меңләгән казлары юк ителде. Карантин нәтиҗәсендә җирлегебездә үскән кошкорт берничә ай дәвамында реализацияләнмәде. Быел да шул хәл кабатланмасын өчен саклану чараларын күрү мөһим. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.